Пешекче һөнәрен үзләштерү һәркемгә дә бирелмәгән, әмма сюжетыбыз герое моңа ирешә алган. Наталья Феоктистова үз эшчәнлегендә 2 дистә елдан артык. Яраткан эшенә бөтен йөрәге белән бирелгән кеше ул. Профессия моя повар-кондитер. Привлекло. Һөнәрем буенча мин пешекче кондитер. Бу эш мине иҗади сәләтләремне куллана алу мөмкинлеге белән җәлеп итте. Ризыкларны бизәргә яратам, кунакларыбызга да бу ошый, куелган максатларыма ирешеп киләм. Наталья эшләгән ашханәдә ризыкның тәменә генә түгел, өстәл әзерләүгә дә зур игътибар бирелә. Ясаган блюдоларны матур итеп бизи ул, салатлар, камыр ризыклары пешерә. Бу осталыкны башкаларга да өйрәтә. Атнага бер тапкыр Наталья халыклар дуслыгы йортында өлкәннәр һәм балалар өчен мастер-класслар үткәрә. По обучению, оформлению. Бу яшелчә һәм җиләк-җимеш белән ризыкларны бизәү буенча мастер-класс. Төрле фигуралар ясыйбыз. Җиңелдән башлап әкренләп катлаулырак эшкә күчәбез. Үз карьерасы дәврендә Наталья коллективта ышаныч һәм хөрмәт казанган. Наталья Николаевна белән без 23 ел эшлибез бергә. Гел тату, яхшы эшлибез. Безнең коллективыбыз бик дружный, сплоченный. Минем һөнәрем, минем язмышым номинациясендә җиңү Натальяның тормышындагы тагы бер уңыш. Иртәгә ул Нурлатның башка вәкилләре белән бергә ел хатын-кызы, ел ираты хатын-кыз күзлегеннән республика бәйгесенең финалында катнашачак.